Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Киләсе ярты сәгатьтә без сезнең игътибарыгызга татарлар тормышы турында кайбер вакыйгаларны җиткерербез. Бүген безнең программада шәхесләрдә архитектор Фәридә Забированы искә алырбыз. Кирпич снимается, здание открывается, как открытая книга вообще. Вот его можно читать. Видны вот эти наличники. Вот эти окна все будем открывать, заложенные. Мегион каласында татар хатын-кызлары эшчәнлеге. Балан бәлешебезнең Гөлсә апабыз пешерде. Фәридә безнең урама пешерә, ураманың остасы. Шуна менә кабак бәлешеннән өчпочмак, тоже авыз итегез. Тапшыруыбыз ахырында татарлар фондыннан сәхифәсе. Качан кызыллар керде, әтиләремнең ниен талап, нитеп куып чыгарганнар. Әтием иде ул вакыт 15-16 яшендә, апасы белән, 3-4 бала белән кара вагоннарда 6 ай азапланып, азапланып Кытайга чыктылар. Алыштыргысыз кешеләр юк, кабатланмас кешеләр бар. Әлеге сүзләр Татарстан Республикасының атказанган архитекторы Фәридә Мөхәммәт кызы Забировага бик тә туры килә. Аны Казан урамнарының һәр почмагы, тарихи йорты таный. Казан дип кенә әйтү дә дөрес булмас. Ул республика, ил, дөнья дәрәҗәсендә билгеле шәхес. Фәридә Забирова Казан дәүләт архитектура төзелеш университетының өлкән укытучысы. Россия архитектура төзелеш академиясе киңәшчесе. ЮНЕСКО каршындагы һәйкәлләрне һәм истәлекле урыннарны саклау мәсьәләләре буенча Халыкара совет әгъзасы. Тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрне саклау Бөтенроссия җәмгыятенең Татарстан Республикасындагы бүлекчәсе рәисе иде. Алда санап үткәннәр Фәридә Мөхәммәт кызы алып барган эш юнәлешләренең берничәсе генә. Бүген шәхесләр сәхифәсе Фәридә Мөхәммәт кызы Забирова истәлегенә багышлана. Матур безнең шәһәребез, көннән көн үсә, үзгәрә, купшылана, ләкин үз йөзен югалтмый, шанлы тарихын, үткәнен саклый. Заманча төзелешләр моннан берничә гасыр элек сафка баскан архитектура үрнәкләре белән катышып, әйләнә тирәбезне тагын да баета гына. Иске татар бистәсе буйлап атлыйбыз. Әлеге бистә без алда әйтеп үткән фикергә ачык дәлил. Нәкъ Казан уртасында шушы матурлыкның сакланып калуы, үсеше аерым шәхесләрнең тырышлыгы нәтиҗәсе. Безнең очракта Фәридә Мөхәммәт кызы Забирова хезмәте. Шушы урамда аның кулы тимәгән, аның игътибарыннан читтә калган бер генә йорт та юк дисәк, һич арттырусыз булыр. Аның максаты мөмкин кадәр рухи мирасыбызны кыйпылчыгын да югалтмыйча саклап калу, үстерү иде. Татарская слобода представляет вообще уникальное значение в Казани. Это, во-первых, часть исторического центра. Иске татар бистәсе шәһәребезнең йөзе, татарның үзенчәлеге сакланып калган урын. Максатыбыз нәкъ шул үзенчәлекне торгызу. Бу биналарны менә мәчет тарафында, шул биналарны да карап, яңа биналар, менә монда яңа бина төзегәндә дә аның да тырышты тәрәзәләрен нинди размер буенча, нинди искечә ясалган, нинди капителилар, фронтонлары, менә бу бөтен нәрсәләр ничек ясалган, балконнар нинди булган, түбәләре нинди булган, хәтта менә боларны барысын да иске халәтенә кайтарып яңа булса да. Бик күп иске биналарыбыз, рәсемнәре бар. Аннан соң күп проектлары бар, иске проектлар әле ясалган, теге революция хәтле булган проектлар. Шуның буенча менә без бу кайбер биналарны төзекләндердек. Ә мәчетләрне төзекләндерү эшенә Фәридә Забирова аерым бер хис, нечкәлек белән карый иде. Бу юкка түгел, әтисе ягыннан нәселләрендә 11 мулла булган. Беренче танышуыбыз да 1993 елда Зәңгәр мәчетне торгызу эше буенча иде. Ә аннан соң 1995 елда Мәрҗани мәчетенә күчерелгәч, әлеге Аллаһ йортын яңартуда шулай ук бергәләп эшләдек, ди әңгәмәдәшебез Мансур хәзрәт. Ул үзе бик нечкәлек белән карап шунарга вот ничек кирәк, кая нинди рам булырга тиеш, нинди тәрәзә, нинди материалдан хәтта. Түбәләре дә нинди калай булырга тиеш, нинди калынлыкта булырга тиеш. Беләсезме, кай вакытта прораб шикелле дә җирдә. Раствор нинди икән, нинди качество растворы. Һәр көнне монда иде, иртәме, кичме, төнлә белән дә без аның менә соңга калып утыра идек. Әйдә нинди идән җәябез, нинди материал булсын ул. Коверлар нинди булсын ул, нинди рәсемнәр, ничек батареяларны, аларны кая алырга, аларны ничек күренмәсен. Менә бу ганч дип атала, менә бу рәсемнәр. Аларны ничек саклап калырга һәм башка, һәм башка. Бар да җиңел генә бармады. Авырлык белән киртәләрне уза-уза эшләдек. Салих Сайдашев, Каюм Насыйри кебек данлыклы шәхесләр укыган мәдрәсәне нигездән яңарттык, урамның исемен үзгәрттек. Әле дә Фәридә Зәбирова белән башлаган проектларыбыз калган иде. Бүген алар минем алда Фәридә ханымның васыяте булып тора, ди Мансур Җәләлетдинов. Казан кирмәне. Татарның шанлы үткәне, бөеклеге сакланган урын. Кирмәнне реставрацияләү буенча гына да Фәридә Зәбирова тарафыннан шактый проект эшләнелә. Кол Шәриф мәчете шуның берсе. Где-то около 14 проектов было сделано только по Кремлю. Кирмән җирлегендә 14 объектның авторы ул. Туп ишегалды комплексы, губернатор сарае, Казан ханнары мавзолейларын консервацияләү. Рөстәм Зәбиров Фәридә ханымның бер туган энесе. Һөнәр сайлаганда апамның тәэсире зур булды. Ул үз эшен ярата һәм аңа башкаларны да җәлеп итә белә иде, ди Фәридә Зәбирова хакында әңгәмәдәшебез. Бергәләп дистәдән артык проектка җан өрә алар. Ә гомумән, бүгенге сәхифә героебыз эшләгән проектлар саны 130-дан артып китә. Ул шәһәр, республика күләмендә. Кроме того, ей в жизни приходилось общаться с экспертами ЮНЕСКО. Потому что Фарида ЮНЕСКО экспертлары белән аралашырга туры килә. Казан кирмәне, Болгар, Зөя шәһәр утраучыгы биналары бүген аның тырышлыгы нәтиҗәсендә ЮНЕСКО тарафыннан сакланучы Бөтендөнья мирас объектлары исемлегендә. Архитектурага мәхәббәт Фәридәдә кечкенәдән. Әти-әниләребезнең тәэсире дә зур булгандыр. Алар мөгаллимнәр. Әтиебез Мөхәммәт Зәбиров Бөек Ватан сугышы ветераны. Россиянең атказанган икътисадчысы, Казан финанс икътисад институтының проректоры, шулай ук язу сызуга оста кеше иде. Без Казан шәһәрендә тудык. Апам рәсем ясарга яратты. Сәнгать мәктәбенә укырга керде. Аннан Казан төзүче инженерлар институтының архитектура факультетын тәмамлады. Студент чагында ук иҗтимагый декан вазифасын башкарды, ди сеңлесе Ләйлә ханым. Она была ученицей знаменитого профессора академика Сэр Садиковича Айдарова. Она училась у декана архитектурного факультета Всеволода Остроумова. Ул Сәйяр Айдаров, Всеволод Остроумов, Мөнир Агишев, Николай Чумаков кебек мөгаллимнәрнең шәкерте. Аларның тәэсире зур була. Әлфрид Халиков, Фаяз Хуҗин кебек галимнәр белән дус иде. 160-тан артык бастырылган фәнни хезмәтләре бар. Халыкара дәрәҗәдәге конференцияләр, симпозиумнарда катнаша. Шактый еллар Казан архитектура төзелеш университетында мөгаллимлек итә. Үзе белгәнне укучыларына тапшыру төп максаты булды. Фатирында методологик түгәрәкләргә кадәр оештыра иде. Лаеклы ялга чыккач та 6 урында эшләде. Шуларның икесе генә түләүле булды. Кешеләргә, шәһәргә булган мәхәббәт көч бирде аңа, ди Рөстәм Зәбиров. Кроме союза архитекторов, вот с ее помощью был возрожден у нас Архитекторлар берлегеннән кала ул тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрне саклау бөтен Россия җәмгыятенең Татарстан бүлекчәсен торгызды. Мәдәният министрлыгы каршындагы фәнни методик шәһәр төзелеше берлекләрендә иде. Төрле иҗтимагый хәрәкәтләрдә катнашты. И надо сказать, что в этом деле охрана памятников она Ул кешеләрне җыя белә иде, күп көрәшергә туры килде. Йөрәгенә шул да бәргәндер. Һәр хатын-кыз да андый югарылыкта көрәшә алмый. Ул Татарстан Республикасының атказанган архитекторы, Казанның 1000 еллыгы, Россия халыклары мирасына керткән зур өлеше өчен медальләре иясе. Татарстан президенты, Россия мәдәният министрының рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән. Фәридә ул татарның, Татарстанның, Россиянең тарихы, мәдәнияте, киләчәге дип уйлыйм. Чөнки безнең киләчәк бары тик бәйле, без үзебез саклый алсак, милләт буларак без сакланып кала алабыз. Әгәр дә без үзебезнең мәдәниятебезне, милләтебезне һәм динебезне белгән очракта гына. Она была очень щедрой, заботливой. Кайгыртучан иде, бик яхшы әни булды. Ике ул үстерде, көчле рухлы булуына сокланып карыйлар иде. Ул үз миссиясын аңлый иде. Соңгы вакытта ул Иске Татар бистәсендәге берничә объектта һәм зур Кызыл урамдагы биналарны төзекләндерү буенча эшләгән. Мәскәүдә һәйкәлләрне саклау Бөтенроссия корылтаенда катнаша, Камеч премиясе белән бүләкләнә. Ләкин бу сәфәрдән соң ул бүгенге көн зәхмәте белән авырып китә. 27 июнь көнне 67 яшендә аның йөрәге тибүдән туктый. Кеше китә. Хәтер кала. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның алдагы өлешендә Мегион каласында татар хатын-кызлары эшчәнлеге. Балан бәлешен безнең Гөлүсә апабыз пешерде. Фәрида безнең урама пешерә, остасы, ураманың остасы. Шуңа менә кабак бәлешеннән өчпочмак, тоже авыз итегез. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. Качан кызыллар керде, әтиләремнең ниен талап, нитеп куып чыгарганнар. Әтием иде ул вакыт 15-16 яшендә, апасы белән, 3-4 бала белән кара вагоннарда 6 ай азапланып, азапланып Кытайга чыкты. Ханты-Мансы автономияле бүлгесендәге сәяхәтләребез очрашуларга бай булды. Сургут, Нефтеюганский һәм Мегион шәһәрләре татарлары белән таныштык. Бүген Мегион каласында яшәүче актив татар хатын-кызлары турында сөйләрбез. Ак калфак иҗтимагый оешмасына йөрүче ханымнар гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны җентекләп белергә һәм башкаларга да өйрәтергә тырыша. Безнең төшерү төркеме булганда Мегион шәһәренең татар хатын-кызлары Сургутка түбәтәй чигү буенча дәрес алырга килгән иде. Кеше гомере очрашу күрешүләр белән дә кызыклы һәм мәгънәле була. Ә татарларда кунакларны мул табын белән каршы алу гадәткә кергән. Сургут шәһәренә Мегион каласыннан килгән милләттәшләребез дә буш кул килмәгән. Фәрида безнең урама пешерә, остасы, ураманың остасы. Шуңа менә кабак бәлешеннән өчпочмак, тоже авыз итегез. Үзара аралашып утырганда төрле планнар да корыла. Бергә чаралар уздыру турында да сөйләштеләр. Мегионнан килгән кунаклар Болгар дигән татар җәмгыятеннән. Оешма 2011 елда ук булдырылган. Йырлар өйрәнәбез, зурлар, безнең зурлар группасы бар, вокальный ансамбль, Ихлас дигән группабыз бар. Анда уннаган, уникеләгән хатын-кыз йөри. Шуннан соң безнең хореографический группабыз бар, анда балалар йөри. Шунысы бик куаныч, что безнең оешмабызга балалар тартыла. Ковид вакытына кадәр 3 группа булып киткән иде. Шундый куанычлы иде. 30-дан аша балалар йөрде. Хәзер азрак шул төште саны. Ну, шулай булса да без тырышабыз, балалар йөри. Без бер мероприятиедән дә торып калмыйбыз, Аллага шөкер. Халыкка оныттырмыйбыз, үзебезне белдертеп торабыз. Мегион шәһәренең Болгар оешмасындагы ансамбльләрне бөтен бәйрәмнәргә чыгыш ясарга чакыралар. Үзләре дә төрле чаралар үткәреп тора. Татарларның йолаларын, гореф-гадәтләрен күрсәтәләр. Туган җирем Татарстан, Лениногорский районы Кирлегәч авылы. Әнием укытучы, әтием водитель. Шул хәтле менә шушындый җирләрдә йөреп үскән бала мин, дөресен әйткәндә. 85 елдан бирле Мегион шәһәрендә яшим. Малай белән кыз үстердем. Шушы обществога килеп кергәннән бирле, шушы кызлардан, Зөһрә Тагировнадан аерылган юк безнең. Безне кая гына чакырмыйлар, Лангепаска, Покачига, менә хәзер Сургутка ничә тапкыр килдек инде. Бүген дә безне шушы бәйрәмгә чакырдылар. Менә хәзер чигеп утырабыз. Җепнең озынлыгын ничек сайлап алабыз, чигү вакытында алабыз да. Менә. Менә шушыннан артык озын кирәк түгел җеп. Ничек сезнең эшегез барамы, килеп чыгамы? Әйе, килеп чыга, ошый. Элек ясаган юк иде, менә калфак ясарга өйрәнергә килдек. Бик ошый, килеп чыга. Димәк, сез беренче тапкыр Беренче калфак тапкыр, эшлисез, әйе, менә Сургут шәһәренә килдек, Мегионнан. Кышның суыкларында. Шулай бер-берсеннән өйрәнеп яшиләр. Мегион шәһәренең Ак калфак оешмасы кызлары Сургутка калфак чигү буенча дәресләргә килгән. Үзләренең кызыклы һөнәрләрен дә күрсәтергә булганнар. Мин күбрәк сүз җип белән бәйлим. Арканнар белән. Күптәннән бәләкәйдән уже өйрәнгән идем инде. Сүстән күбрәк менә шундый бәләкәй сумкалар, бәләкәй-бәләкәй сумочкалар, телефонга кайчагында шундый менә занавескаларга, шушындый прихваткаларда менә шулай ясап куябыз. Пәрдәгә куела шулай. Пәрдәгә ясап куела. Кыш көне кич белән эштән кайткач, бу күңел тынычлыгы күбрәк. Яшь чакларны искә алу, әти-әнине искә төшерү. Әйт, авылым, кайдасың, моң кайдасың, әй турам. Аулак иле һәм гармуны, яшьлек ханымнар барысы да үз вакытында Россиянең төрле төбәкләреннән Себергә күчеп килгән. Инде бу якларга ияләшеп, үз урыннарын табып яшәсәләр дә, күңелдә барыбер юксыну бар. Себергә 2003 елына тормыш җилләре ташлады. Ә күңел халәтен тотып тыеп булмый бит ул. Күңел дигән нәрсә бит ул үз кешеләреңне эзли. Үз телеңдә сөйләшкән халыкны күңелең эзләнә-эзләнә шушы татар оешмасына барып кердем дисәм дә була. И мине тормыш җиле Зөһрә Таһир кызы белән таныштырды. Таныштырып, менә татар оешмасы Болгар Мегион шәһәрендә бүгенге көнне эшләп килә инде. 2016 елны мине татар хатын-кызлар форумына делегат итеп җибәрде инде. Мегион каласына кайткач, Ак калфак оешмасы оештырабыз дигән дәрт белән кайтылды инде Мегионга. Мин Пермь өлкәсе Березовка районында урнашкан матур Байтирәк авылында яшәп үстем, туып үстем. Яшәвем белән 1981 елдан башлап Мегион шәһәрендә яшибез. Вот. Хәзер инде шул шәһәрдә татар-башкорт оешмасы белән танышканнан соң бер дә аерылышканыбыз юк. Постоянно бергә, бергәләшеп, күңел ачып, әнә шул кул эшләрен эшлибез, аннары сабантуйлар оештырабыз, төрле фестивальләр оештырабыз, күрше городлар белән, күрше шәһәрләр белән бик тату яшибез. Әнә шулай, Себер якларында милләттәшләребез үзара аралашып, бер-берсенә терәк булып гомер итә. Шулай яшәгәндә чит җирләрдә татарлыкны саклау да җиңелрәк. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Сургут шәһәре, Ханты-Манси автономияле бүлгесе. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Татарлар программасы 2012 елдан көн саен эфирга чыга. Шул вакыт эчендә без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хозурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбез дәвам итәр. Тукай маршы яңгырый. Асия апа Аги ана әле Кытайда, Маньчжуриядә яшәгән вакытта ук өйрәнеп калган. Бу көй үзеннән үзе татарның катлаулы язмышына алып кереп китә сыман. Ә 20 гасырда безнең милләткә бигрәкләр дә урау, авыр, бормалы юл узарга насыйп була. Равил һәм Асия Агилар гаиләсе. Алар икесе дә Маньчжуриядә туган. Аларның әти-әниләре исә Төньяк-Көнчыгыш Кытайга, Россиядә инкыйлаб булганнан соң качып китә. Качан кызыллар керде, безне әтиләремнең нидән талап, нитеп куып чыгарганнар. Әтием иде ул вакыт 15-16 яшендә, апасы белән, 3-4 бала белән кара вагоннарда 6 ай азапланып Кытайга чыктылар. Әнием килгән иде башка юл белән. Ул аның әтисе пушниник иде, урысча әйтмешли. Алар Благовещенскта торып, Благовещенсктан 23 елны качып чыкканнар Кытайга. Равил дә, Асия дә иң элек 5 ел Харбиндагы татар мәктәбендә укый. Әйе, 20 гасырның 30 елларында Маньчжуриядә татар мәктәпләре дә, татар мәчетләре дә гадәти күренеш булган. Башлангыч мәктәптән соң 3 еллык рус мәктәбендә укыйлар. Шуңа күрә балалар берничә тел өйрәнеп үскән. Иң беренче чиратта, әлбәттә, ана теле, шулай ук русча, кытайча, японча һәм инглизчә дә өйрәнгәннәр. Икенче бөтендөнья сугышы тәмамланган көннәрдә Советлар Союзы Япониягә һөҗүм итеп, Маньчжуриягә дә барып керә. Кызыл афәттән көч-хәл белән качып киткән татарлар янә коммунистлар каршына килеп баса. 1953 елны дөнья католик организациясе теләгән халыкны чыгарды нигә? Кем кая кили? Урыслар Австралиягә китте, Бразилиягә китте. Без татарлар киттек Төркиягә. Безне Төркия кабул итте, бик яхшы гына иттереп. Төркиядә Равил белән Асия гаилә корып җибәрә. Равил төрек гаскәрендә хезмәт итә, өлкән лейтенант дәрәҗәсенә ирешә, техник һөнәрен үзләштерә. Тора-бара балалары туа. 1965 елда Агилар гаиләсе Канадага күченә. 2 елдан соң алар Канададан Кушма Штатларга юл тота. Биредә инде ул вакытта татар җәмгыяте гөрләп эшләп килә. Әлбәттә, милләттәшләр ярдәм кулын суза, урнашырга булыша. Ә аннары Агилар үзләре дә татар җәмгыятенә ярдәм итә башлый. Күмәкләшеп, бина сатып алалар, анда ремонт ясыйлар. Һәм 68 нче елдан бирле Америка татар ассоциациясе менә шушы бинада урнаша. Картлар картаеп, үлеп китәләр, мәсәлән, яшьләр артык кермиләр, алар башка җирләргә китеп баралар, яшьләрнең мондагы, ничек әйтәләр, чоклык һәрвакыт ала үзенә. Чоклык дигәнем күпчелек ала үзенә. Шуның өчен безнең яшьләр мондагы мондагы системны, мондагы калчерны кабул итеп баралар. Хәзер Америка татар ассоциациясендә 300 ләп әгъза бар. Күпчелекне Нью-Йоркка 1960 нчы елларда күченеп килгән татарлар тәшкил итә. Яңа дулкын татар эмиграциясе вәкилләре юк диярлек. Монда, ачыкчасы, бик күп татар бар Бруклинда, Россиядән килгәннәр. Алар ничектер безгә янашмыйлар, килмиләр. Үзләренә күрә ни Сабан туенда ни барысы җыела, ә болай килмиләр. Ни байрамга, ни намазларга һич бер җиргә килгәннәре юк. Безнең ишегебез ачык, һәрвакыт яхшы каршы алабыз, никтер шундый бер ни бар, үзләрендә бер дойгы бар. Советлар Союзы таркалгач, Америкага Татарстаннан татар җырларының ноталары, татар пластинкалары килә башлый. Һәм гомере буе музыкага гашыйк булган Асия ханым яңа татар җырларын өйрәнә. Шул ноталар килә башлады, пластинкалар килә башлады. Безгә кунак килде, бу ни? Яхин Рөстәм абзыйның күршеләреннән бер абзый. Ул безгә генә килмәде, ул килде безнең Илдар Нәркисләр белән танышып, шул әти-әниләре, безнең әниләребез, Равил абзыйның әниләре, әтиләре безлән бергә бер өйдә торганга аларга килделәр. Безгә дә килделәр. Шунда мин уйнаган идем бер көй. Ул язып алды аны. И Рөстәм абзыйга тыңлаткан. Ул безгә китаплар ибәрде һәм дә пластинкасын ибәрде. Бик матур язып ибәргән. Әлеге көндә дә күземә яшьләр килә. Әйткән, минем дигән бер-ике әсәремне, бер-ике түгел дә, берничә әсәремне инглизчә яңгырата алмассызмы дип сораган. Вот мин аларны инглизчә өйрәнеп алдым сүзләре белән. Аны бер тасмага да язган идек. Хәзер татарчасын сезгә уйнап бирим. Бу татар җәмгыятенең әгъзалары 20 гасыр дөнья тарихының исән шаһитлары. Бу вакыйгалар Казанында кайнаган кан кардәшләребез. Кытайда туып, аннан Төркиягә, шуннан Канадага һәм ахыр чиктә Америкага күченеп килгән бу кешеләрнең ватаннары бар микән? Катлаулы сорау, ләкин тамырлары бар. Татарлык. Раил Өметбаев, Татарлар, Нью-Йорк. Тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигъри юллары белән тәмамлыйбыз. Туган телем исән-имин чакта, халкым булыр данлы, тәхетле. Туган телле халык мәңге яшәр, туган телле халык бәхетле. Исән-имин яшәгез, хөрмәтле тамашачылар. Сау булыгыз.